Ринат абый, менә конференцияның 2нче ел рәттән Казанда оештырылуына сезнең шәхсән фикерегез нинди? Минем фикерем бик тә уңай, чөнки Казан һәм Татарстан бу конференцияның даими рәвештә биредә үтүенә безнең республикабыз һәм шәһәребез лаеклы. Беренчедән, Державинның балалык, үсмер еллары Казанда үткән. Икенчедән, гомер буе ул Казанны сагынып яшәгән. Хәтта Казанга губернатор булып та кайтасы килгән аның. Бик күп әсәрләрендә Казан, үзенең туган яклары, Лаеш, Сакура яклары матур итеп телгә алына. Алай гына да түгел, Казанда Державин исемендәге хәзер республика премиясе булдырылды. Ел сайын Державин укулары бара, Державинга һәйкәлләр ачыла. Югары уку йортларында ел сайын Державинга багышланган диплом эшләр яклана, магистр диссертациялар яклана. Шуның өчен Казан һәм Татарстан бу конференцияның, фәнни-гамәли конференцияның даими рәвештә биредә үтүенә әлбәттә лаеклы. Тизләү турында да әйтеп килдегез инде, менә сез бер нигездә әңгәмәдә әйткән идегез, студент вакытта да алынып караган идем бу эшләргә. Державин чын мәгънәсендә дөнья күләм иң бөек шагыйрьләрнең берсе. Әйтик, аның Аллаһ дигән, Бог дигән одысына тиң торырлык әсәрләр дөнья әдәбиятында да бик сирәк. Алар арасында мин Дантеның Божественной комедиясын, я булмаса Мильтонның Потерянный рай, Гётеның Фауст кебек әсәрләрен атап китә ала. Әмма ләкин күренмәгән, белмәгән, бөтен дөньяны биләгән бер сфераны сүрәтли алган кеше шәп итә. Шигъри тел белән сүрәтли алган кеше ул әлбәттә Державин. Мин гомер буе бу әсәргә һәм Державинның әсәрләренә, одыларына сокланып яшәдем. Алай гына да түгел, студент чагыннан ук Державинның әнә шушы Аллаһ, Бог дигән одысын тәрҗемә итәргә теләгән идем. Гомер буе мин аны тәрҗемә итеп карадым. Төрле елларда, әмма ләкин булмады. Менә үземнең 60 яшемә җиткәндә генә 2 утыруда бу одымны тәрҗемә иттем. Чөнки инде минем әдәби тәҗрибәмдә, тормыш тәҗрибәмдә һәм белем дәрәҗәмдә Державинны тәрҗемә итү дәрәҗәсенә барып җиткән булса кирәк. Менә мин Державин әсәрләренең татарчага иң беренче тәрҗемә иткән кеше һәм аның татарча китабын чыгарган кеше. Ул Кизләү дип атала. Ул Кизләү китабы өчен безгә Альфия Галимуллина белән бу китапның төзүчесе һәм кереш сүз авторы, комментарийларның авторы Державин премиясын бирделәр.